tetiğimi. Karar kızım. Kızım sana vereyim mi? Кегре ото авылында яшәүче Кәлимуллиннар гаиләсе елда күпләп каз үстерә. Быел да татарның әлеге борынгы гамәл йоласына тугры калганнар, өмә җыеп кошларны суеп эшкәрткәннәр дә инде. Моны алар күп санлы туганнары, күршеләре һәм авыл хатын-кызлары белән берлектә эшли. Ә менә каз мамыгыннан мендәр тутыруны исә Бөтендөнья татар конгрессының нурлы җирле бүлекчәсе әгъзалары белән бергәләп башкарырга булдылар. Гаилә бәйрәменә әйләнгән мендәр тутыру йоласына безнең төшерү төркеме чакырыла. Мендәр эшенә каз мамагын тутырдың да тегеп куйдың гына түгел икән шул. Бу эшнең дә үз тәртибе бар. Бер каздан 200 грамм мамык чыкканын исәпләсәк, бер мендәргә 9 кош кирип китә ди хуҗабикә. Мендәрне канат язып, каурый мамыкларыннан тутырмасак, шуларны кушмасак, безнең мендәребез кабарып тормый. Менә шуның өчен инде без шушы мамыгыбызга каурый мамыгын кушабыз, канат мамыгын кушабыз. Һәм инде мендәрләребез кабарып тулып торалар, Аллаһ теләсә. Шулай итик әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. 18-гә җиткән оныкларым бар. Оныкларыма мендәрләр бүләк итәбез. Әби буларак, әни буларак, зур әни буларак, әби белән бабай казлар асрап. Газиз балаларым, аларга кушылган балалар Раббимдер Аллаһ тәгалә шундый тыныч йокылар белән йоклап, шушы мендәрләргә башларын куеп, тәмле татлы гомерләр кичерсеннәр дип телибез бит инде. Әниләрнең бөтен теләге шушы. Гармун моңланганда эш тагы да көйле бара. Берәүләр корый сыдырган арада икенчеләре май канаты ясый. Олаларга Фәүзия ханымның аныгы нәни Кәримә дә булыша. Канатларны матур гына шулай бер рәткә генә тизәсең, бер тәртип белән бөтенесе берсе өстенә берсе ятып торырга тиешаның. Җип белән менә шулай үреп барасың. Менә үреп барасың да хәзер. Менә моннан буларны шулай электресең, улнык була, бер кая китмей. Заманча белән 1 грамм да эшләп булмый. Менә май канатлары, менә бит әле кулымнан җибәрмичә тотып утырам, берсе килдеме, берсе кызыма электреп китәрмен дип торам. Шушыны бүген дә шулар белән эшлибез. Бүген дә чиста иттереп җугач, монардан да яхшы май канаты җук. Бөтен авыл безнең шуның белән эшли. Бик сирәк генә кибетнекен куллана торгандыр. Без менә һәр вакыт шуның белән эшлибез. Мин бик җукап пешерергә жаратам. Бер каяда майлары ышмый. Бер каяда шәшрәми, бер кая китмей, матур иттереп шулай жагылып бара. Менә шулай әкрен генә майлыйсың. Экологик чиста бу. Чиста иттереп җуабыз бит әле. Менә бик файдасын күрәбез. Мин гомер буе шуның белән эшлим. Гадания ханым гомерен мәгариф тармагына багышлаган кеше. Авылда аны хөрмәт итмәгән кеше юктыр. Куллары аша дәфтәр китаплар гына узмаган бит аның. Эшкәрткән казларының, тутырган мендәрләренең хисабы чиксез. Бу юланы әле дә саклап, үсеп килүче бала аныкларына төшендереп торучы авылдашлары Кәлимуллиннар турында әйтер сүзләре шактый җыелган. Иң беренче казларны күп иттереп Фәүзиянең әнисе мәрхүмә Минсарап асрый иде. Аларда 50-шәр баш каз булыр иде. Фәүзиягә шундан күчкәндер бәлки. Һәм менә монда бу нигездә Фәүзия килен булып төшкән нигезе бу моның иң беренче яшьлегендә. Тормышка чыккан нигезе. Рәшит йорт хуҗасы буларак бик уңган җегет. Авылыбызның мактаулы кешеләреннән шушы берсе, мактаулы кешеләр арасында. Алар уңганнар, булганнар. Гомер буе икесе дә кеше белән эшләделәр. Кешегә карата шундый яхшы мөгаллимәдә булдылар. Рәшитебез ул үзебездә комплексный бригадир булып эшләде. Менә без дә иләр салдык. Һәр вакыт шулай булышты. Кемнең партларның, кишсезләрнең гызырларын һәр вакыт тыңлады. Гомере буе яшьлегеннән армиядән кайтканнан бирле бүген дә ул колхоз производствосында хезмәт итә. Мин менә аларга һәр вакыт сыкланам. Алар мәктәптә шундый акыллы балалар булып укыдылар, яхшы укыдылар, тәртипле булдылар. Бер кайчан да зыян эшләмәделәр. Һәм һәр кешенең әйткән сүзләрен игътибар итеп шулай матур иттереп яшәделәр, укыдылар һәм яши бирәләр. Мин аларга сыкланам. Авылыбыздагы күп гаиләләргә үрнәк булып торалар. Зөһрә Зарифуллинаның каз өмәләреннән калганы юк.
Бүген дә ул туганына булышырга килгән. Барган җиренә һәр чак иптәшен, гармунын ала. Җыелган хатын-кызларның күңелләрен җыр музыка белән күтәрә. Уйнарга гына түгел, мамык йылкырга да туры килә дип өсти. Баштан ныгытып торып эшләргә туры килә. Аннан соң инде җиңеләйгәч, бераз гармун алып, җырлап, канатларын бергәләп сыдырып, ахырдан инде табында бәлешләрен ашаганда бигрәк тә күңелле. Бу безнең балачактан бирле кабатлана менә шушы каз эмәләре, әниләр, әтиләр белән бергә үскән чагында күп иттереп казлар асрыйлар иде. Балаларыбыз гаиләдә 7 бала иде. Барыбыз да туганнар да, әти-әнинең апалары, сеңелләре дә килеп булышалар иде. Хәзер инде әти-әниләребез мәрхүмнәр киттеләр. Хәзер кыз туганнары, племенницалар, кыз балаларыбыз, анакларыбыз катнашалар. Якыннарыбыз, туганнарыбыз, хәтта тирә күршеләребезгә хәтле барса да катнашалар. Балачакны да искә төшерәбез. Яшь буынны тәрбияләү дә була. Үзебезнең дә Органнарын да бастырып җибәрәбез. Органнарын да бастырып җибәрәбез. Җырлыйбыз, күңел ашабыз, ашыйбыз, ишәбез. Яшь балалар да күрәләр безнең. Бу тәрбия дә татар халкының традициясен дәвам итәбез инде менә шулай. Мендәрләр әзер. Татар иләрендә аларның урыны һәр чак түрдә. Ак тукымы өстендә чигелгән чәчәкләр. Мондый мендәрләргә ятып йокласаң, сихри төшләр генә күрәсеңдер ул. Онытыла барган бу гүзәллек теләсә кемне илһамландырырга сәләтле түгелме? Әнишкә күңелле шагыйрә турында сөйлисе дә юк. Мендәрләр әзер вакытка Сәкинә Хәйруллинаның хис-тойгылары шигырь тудыра. Түр яктагы караватка әйтерсең болын кергән. Чигешле япма астында утыра чиккән мендәр. Бар йоласына китереп, күңелле өмә җыеп, кызлар тутыра мендәрне, күңелен биреп, сөеп. Күпереп торган мендәрдә экологик чисталык, үрнәгенә бизәк биргән кулыш эшенә осталык. Ак мендәр тышында әнә аллы-гилле чәчкәләр, киләле ял итеп алды, гүя безне дәшәләр. Мамык мендәр һәр кунакка олы хөрмәт биргесе, татар хатын-кызларының уңганлыгы күзгесе. Татар йортының иң матур бизәге шушы чигешле мендәрләр кабартылган түр башында тора торган карават булган. Менә анда иң кадерле кунакларын салганнар йокларга. Шушы мендәрләр җиткән кызлары булган йортлардан кияүдә киткән, кияүгә озаткан балаларның бирнәсе булган. Шушы мендәрләр һәр хатын-кызның осталыгын күрсәткән. Нинди матур чигеш, нинди бизәк, булар күңел бизәкләре. Менә шушындай бүген матур карават үрнәген конгресс җитәкчеләре, конгресста катнашучылар әзерләде. Монда инде музей хезмәткәрләренең экспонатларыннан алынган булар. Һәм хәзер кызганчка каршы мендәрләр чигү бик онытылып та бара кебек тә. Ләкин менә шушыны күрәсез, күз салуга бөтенләй башка кәеф туа, бөтенләй җылылык өстәлә күңелгә. Әниләрнең заманасы чыры, әбиләр чыры искә төшеп, шушында башны куеп ял итәсе килеп китә. Кәлимуллиннар быел 27 баш каз үстергән. Мамага мендәргә булса 2-4 бала 8 оныкка өләшенә. Каз бәлешеннән башка гаиләдә бер генә бәйрәм дә узмый. Чираттагысы мендәр тудыру йоласын башкарган Бөтендөнья татар конгрессының нурлы җирле бүлекчәсе әгъзаларына. Каз бәлешен инде камырын башта каймакка, каз майына басабыз. Аннан соң инде бәрәңгеләрен сыркыткач инде тызлы барышлаган менә казның пәпиләре, канатларын бер рәт бәрәңге салгач астына тезәбез. Бәрәңге аякларын, башларын биш инде ыслый-ыслый ясап шулай тезәбез. Шулай бик тәмле була. Бик тәмле, бик токлыклы була инде. Эх, ул каз бәлешләре. Мәйсәрә ханымның оста куллары бәрәңгене каз тәпиләре, муены, канатлары белән бутап, камыр ишенә тутырганда күңелдә балача хатирәләре кузгалды. Ата казлардан тешләтеп булса да яшел ширемдә каз бәпкәләре саклап, елга инешләрдә аларны кыендырып, салкыннар җиткәч өмәгә килгән өлкәннәргә кушылып каз эшкәрткән буынга бу йола бик тансык шул. 2 сәгатьтә бәлеш готовый була. Сыйыр сары майы, май канаты, шулай майлап башлаганда бик тәмле була. Тәмле булсын һәр барчабызга, балалар белән шатланып, исән сау яшәргә насыйп булсын һәр барчабызга.
Эй, сөйлисемесең, Кәкре ото авылында телеңне йотарлык ризыклар пешерә белмәгән хатын кыз гомумән дә юк. Ул тыкмачлы ашы, кыш теле, юкасы, кырты дисеңме, эшләп аргач бергәләп өстәлләр артында ризыклану татарның үзе бер матур гадәте дияр идек без. Кәлимуллиннардан китәсе килмәде. Алар гаиләсе кебекләр булганда авылларда борынгы традицияләребез яшәячәк әле дип ышана Бөтендөнья татар конгрессының Нурлат җирле бүлекчәсе җитәкчесе Әлфия Галәүддинова да. Гаилә тормышында татар халкының гореф-гадәтләрен саклау проекты җирле бүлекчәнең матур башлангычы. Аның кысаларында онытыла барган башка йолаларыбызны да яңарту планлаштырыла.